Гражданнар иртәгә 30 апрельдә 2020 елгы керемнәре турындагы декларацияны тутырып, солым органнарына тапшырып бетерергә тиеш. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфиры шулай ук җиргә башка төр күчемсез милеккә салымнарны түләүдәге яңа кануннарга багышланды. 5 санлы район салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин барысын да тәфсилләп аңлатты. Радио тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга да җаваплар бирде. Бездә салымнар буенча телевизор караучыларның кайбер сорауларына ачыклык кертүен сорадык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Кайбер категория кешеләрне, бигрәк тә пенсионерларны салым бурычларына сылтап, социаль түләүләрнең вакытында бирелмәү борчый. 2021 елның 1 январыннан Татарстан Республикасы норматив актларына үзгәрешләр кертү сәбәпле социаль яклау оешмалары субсидияләр түләгән вакытта төп шарт булып тора әлеге субсидия алучы физик затларның салым өлкәсендә бурычлары булмавы. Алар социаль яклау оешмалары бездән салым органнарына электрон рәвештә алалар хәбәр. Кемнең нинди бурычы бар турында бурычы булган очракта субсидия бирү вакытлыча туктатылып торыла. Һәм инде салым түләүче үзенең бурычын барлап түләгәннән соң әлеге субсидия түләүләр яңадан кире кайтарыла. Монда салым түләүче инде үзенең бурычын карап торырга тиеш. Бурычы булган очракта тиз арада гына әлеге түләү квитанцияләрен алып түләргә һәм инде социаль яклау оешмалары яңадан безгә менә бу хәбәр җибәреп алганнан соң, аларның бурычлары беткәннән соң аларга әлеге субсидияләрне кире кайтарачаклар шул вакытта үткән айлар эчендә. Бурычларны карап түләү өчен иң җайлысы булып физик затларның шәхси кабинеты дип аталган электрон сервис хезмәте бар. Әлеге сервис хезмәт аша күрергә була үзеңнең бүгенге көндә нинди бурычың бар икәнен, булган очракта онлайн рәвешендә генә түләү мөмкинлеге каралган, бик җайлы, уңайлы. Түләгәннән соң бары тик көтәсе генә кала. Менә алдагы айлар өчен һәм агымдагы ай өчен субсидияләр тулы күләмдә физик затларга биреләчәк. Шәхси кабинеттан файдаланмаучылар сораулар туса кая мөрәҗәгать итә ала? Сораулар туган очракта безнең иң җайлысы федераль салым хезмәтенең сайтында тулы һәм аңлаешлы хәбәр урнашкан. Аның адресы налог.gov.ru дигән сайттан кирип карарга була. Анда барлык кемнәр декларация бирергә тиеш, ничек бирү мөмкинлекләре бар һәм сорауларга җаваплар аннан тулаем алырга була. Шулай ук, әгәр дә инде истәмә сораулар туа икән, ул вакытта федераль салым хезмәтенең контакт үзәге телефоны аша сорауларга тулы җавап алырга була. Аның телефоны бик җайлы һәм уңайлы. Ул безнең түләүсез телефон. Номерлары аның 8800 222 222 2. Әлеге телефонга шалтыратып, үзегезне кызыксындырган салым өлкәсенә булган барлык сорауларга да җавап алырга була. Кирәк очракта сез сораган теләсә кайсы салым инспекция белән тоташтыру мөмкинлеге каралган, һәм инде сез аерым инспекция белән үзегезнең булган мөнәсәбәтләргә, сорауларыгызга җавап ала аласыз әлеге телефон аша. Пенсионерлар җир салымындагы яңалыклар белән дә кызыксына. Безнең пенсионерлар җир салымына килгәндә, алар 2017 елга хәтле җир салымын гомуми нигездә түләп килделәр. 2017 елдан башлап җир салымын алар 6 сотый җир җирдән салым исәпләүдән азат ителеп килә башладылар. Һәм бүгенге көндә, әгәр дә физик зат исемендә бердән-бер җир икән, һәм аның күләме 6 сотыйдан артмый икән, ул вакытта пенсионер җир салымын түләми. Әгәр дә аның исемендә берничә җир кишәрлеге теркәлгән икән, ул бары тик бер генә җир салымыннан азат ителә, 6 сотый хәтле булган җирдән азат ителә, калганнарына гомуми нигездә салым түлисе була. 30 апрельдә кайсы категория гражданнар салым декларациясын тутырып тапшырып бетерергә тиеш? Булар иң беренче чиратта гомуми системада эшләүче индивидуаль эшмәкәрләр, шәхси нотариуслар, шәхси кабинет ачкан адвокатлар һәм башка төрле шәхси практика белән шөгыльләнүче физик затлар әлеге декларацияны тутырып тапшыралар. Милекләрен бу күчемле һәм күчемсез милек булырга мөмкин төрле милекләрен аренда биреп табыш алган физик затлар декларациясын тутырып тапшыралар. Һәм милек мөлкәтләрен саткан физик затлар шулай ук әлеге декларациясын тутырып тапшыралар. Чит илләрдән табыш алучылар безнең декларация тутырырга мәҗбүри. Кара һәм төсле металл ватыкларын сатучылар, ел дәвамында сатучылар, лотерея уеннарында менә отыш алучылар һәм башка кумарлы уеннарда отыш алучылар әлеге шулай ук декларация
эшен ДФЛ формасында декларацияны тутырып тапшырырга тиешләр. Декларация тутырылып тапшырыла физзатның үзе яшәгән җирдәге салым инспекциясенә. Мөнир Амирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт сезгә. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы 5-нче санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин иде.